TV. Кайда кыймак, шунда кунак диләр. Дуслар, атна саен кыймак пешермәсәк тә, Аллага шөкер, кунакларыбыз киләләр дә җитәләр. Сәлам, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген Татарстанның атказанган артисты, популяр җырчы, Алтын Барс премияләре лауреаты Раяз Фасыйхов! Сәлам, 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 сәлам. Һәм инде Раязның көндәше, ТМТВ телеканалы алып баручысы, шоумен, конферансье Айрат Ильясов. Сәлам, Айрат. Исәнмесез, Раяз Наилевич. Бокс. Айрат Маратович, исәнмесез. Исәнмесез. Көрәш башланды. Әле бокс дип, Бокс. Матур гына. Я, җегетләр, бүләкләр алып килгәнсез күреп торам Раязга карап инде менә. Раязга карап бүләкләр алып килгәнсез. Синең күзеңә карап. Бүләкләр булгач инде өчне алып килгән, гадәттә бер генә Юк, миңа әйттеләр дә, ну, тапшыруга бүләкләр алып килегез дип. Мин шуңа күрә теге менә беренче бүләк, менә минем икенче бүләк һәм һәм өченче бүләк. Һәм монысы менә иң кадерлесе бу өченче бүләк. Өч бүләк алып килдеңме? Шуңа күрә шуңа күрә бу минем әле җәй көне генә мин аны үзем. Тәүге альбомым. Тәүге альбомым. Быел быелгы тәүге альбомым. Быелгы альбомым. Без аны июль аенда үземнең туган көнгә менә без аны чыгарып өлгердек тә, ул менә бер Әле ул хәтта не распечатанный диләр, әле ачылмаган да. Ачылмаган да, мин шуңа күрә сиңа аны бирәм. Өчесен дә. Хәтта үзе тыңлап карамаган. Әйе, шуңа күрә үзең карарсың. Аны күбрәк инде хәзер интернет кибетләреннән күбрәк теге алалар бит, теге Google Play һәм башка интернет кибетләреннән алып тыңларга була. Ә бу инде безнең теге Ә бу гадәттә элеккеге традицияләргә нигезләнеп эшләнелгән диск. Эшләнелгән, чөнки синең машинада магнитофон шуннан башка бүтән әйбер уйнатмаганын беләм мин. Нәрсә генә дисәм дә шул диск уйната, и то MP3 уйнатмый дип беләм, шуңа аудио CD форматында чыгардым мин аны. Махсус синең чтоб теге Әле мин рәхмәт дигән булам. Миңа MP3-га җырлары җыелмаган. Синең теге 87 елгы Grand Cherokee-ңда рәхәтләнеп тыңлап йөрисең. Рәхмәт, Раяз. Чын күңелдән рәхмәт сиңа. Карак, безнең бу бүләкләр кемгә таралып бетә? Әһә, берсе Айратка. Берсе Айратка. Берсе болай тарала. Булды, булды. Инде э, Булат Рөстәмович, мин инде гадәттә үзегез беләсез, буш кул белән килгән юк, име? Беләбез. Э, Шуңа күрә сезгә алып килдем мин шушындый матур тартма, ит, ит белән. Ит белән. Ит белән матур тартма. Гадәттә бу тартмада чәкчәк була, ләкин без әзрәк традицияне үзгәртеп, Раяз белән монда килешли чәкчәген ашап бетердек. Мәк-мәк. Тә, Сез монда алып килдек. Мәк-мәк. Әй, ансы нәрсә? Мәк-мәк. Вот. Татар халык Халык ризыгы ризыгы. мәк-мәк. Мәк-мәк дип атала ризык алып килдек. Бу Ачылмы? ри- Моны ашырга Без ярамый, аны чөнки клейладык. ашырга ярамый, чөнки реклама законы буенча без аның эчендә әйберен күрсәтергә ярамый. Күрсәтергә. Егетләр, бүләкләр өчен зур рәхмәт. Әйдәгез тапшыруыбызны башлыйк. Я җегетләр, бирелгән әлеге нәрсә әйтик, тавык итеннән, бәрәңгедән, кәбестәдән һәм дә гомумән яшелчәләрдән сезгә кайнар ризык әзерләргә һәм берәр төрле салат белән мине шаккатырырга кирәк булачак бүген. Мине һәм әлбәттә инде безнең телевизион тамашачыларыбызны. Ярая, син инде иң оста кулинар буларак син башларсыңдыр. Мин беләм сине. гомумән француз кухнясына бераз гына мөрәҗәгать итермен. Һәм үзебезнең борынгы бабаларыбыз э, Франциядә пешергән ризык. Германияне алырга барганда Франциягә кереп бер Жуар Мәрбу дигән бер кешедән өйрәнеп калган Ул рецептларны сиңа язып калдырган әби бабай. салатны әзерләргә тырышырмын. Салатның исеме ничек? Айраттан аермалы буларак мин әзерләнеп килдем бу. Так, әйе. Салатның исеме булбул. Бүлбүл. Аңлата хуш исләргә төрелгән кәбестәне кишер, сарымсак һәм бәрәңге астына тавык дигәнне. Аңа шулай Бүлбүл. ике сүз белән генә инде. Бүлбүл, бүлбүл. А, бүлбүл. Французча бүлбүл. Бүл. Менә син әйбәт әйтәсең. Бүлбүл. Әй, Ну, бака юк, бака да кушыла. Бака урынына. Бака урынына кызганычка каршы тавык. Әйе. Мин шуны пешерәм. Ә салат? Салат нәрсә кала шуннан дип атала. Яхшы аңлашылды, рәхмәт, Раяз. Ага. Айрат. Син инде бүлбүл дигән ризык пешерә алмыйсың. Бүлбүл дип пешерә Сиңа алмыйм. ярамый пешерергә. Дөресен әйткәндә, минем дә бүлбүл килеп чыгыр, ул безнең салат бер тирә, бер төрле килеп чыгарга тиеш. Салат Ләкин- кайнар. Юк, син бит Германиядә булып кайттың. Күптән түгел генә. Юк, беләсеңме, менә мин монда апельсин күрәм. Димә, әфлисун. Нишләп Араязда юк? Мин фреш ясыйм да эчәм дә. Әфлисун. Араязда юк. Бар. Өч кисәк, өч кисәк тавык ите бар. Так. Э, Әйдә, әйдә болай итәбез, болай итәбез. Мин Әйдә, ит. тавык итен Ит. әфлисун белән бергә кыздырам да һәм калганнарыннан Раяз әйтмешли, нәрсә нәрсә килеп чыгар, ничек килеп чыгар, салат ясыйбыз, матур итеп. Шуңа су салабыз. Салаткамы? Е. Теге бу бит бу бу бик каты вегетарианский салат булырга тиеш. Аңлыйсыңмы? Даже майсыз, менә вообще бик. Я, җегетләр, сезгә уңышлар, Холестеринсыз. уңышлар теләп калам монда. Күп сөйләп эш бармаячак, шуңа күрә әйдәгез инде. Эшкә керешегез. Әйдә. Раяз. Тәмле көрәшне башлыйбыз. Айрат. Нәрсә дидең? Марат улы Айрат дип әйтәсе килгән иде. Әйдә, киттек. Әйдә, башлыйсыңмы? Юк, итне итне турарга кирәк. Тактаны турарга кирәк түгел. Ит турарга кирәк. Ит, иттән башлагыз, җегетләр. Я, җегетләр, сезгә бу ризыкларыгызны пешерергә яисә кыздырырга менә ярдәмгә киләчәк. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара. Металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара. Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Кукмара. Ул бездә, үзебездә Рәсәйдә сатыла һәм инде интернет аша да бөтен дөньяда сатып алырга мөмкин. Павлюхин урамында Интернеттан кибетләрен күрдем бит әле. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаларны сез инде интернет кибет аша ала аласыз һәм менә Айрат та бик дөрес әйтте. Павлюхин урамында күрдем. 114 адресы буенча урнашкан һәм шулай ук Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында да алырга мөмкин. Килегез, алыгыз һәм Гомумән, Кукмара савыт-сабаларын алганда игътибар итегез, астында менә шундый фирменный логотип булырга тиеш. Әмма Кукмара дип язылган. Спонсорыбызга зур рәхмәт, җегетләр бик Кукмара йөрәк аймасын Юк, кимәсен безнең ризык шулай. Ал да пешер, ал да пешер, кичә үзең гаепле. Бик матур җыр, шулай. Рәхмәт. Мондый җыр өчен сиңа тагын бер бонусым, тагын бер таба булачак. Чау, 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 чау. Җупа, җу, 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 Ишетәбез моны хәзер. Тозлыйбыз, борычлыйбыз. Әйе. Майонез бит каян килеп чыккан? Майонез, әлбәттә, Франциядән килеп чыккан. Чөнки ул шундый соус, без аны майонезда болгатабыз. Шуңа күрә Шәхсән Чаллыда. үзем майонез белән бик дус булмасам да, но, ну, күреп торасыз, Дуслык беткән. дуслык бетеп килә. Бик зуррак иде. Дуслык, дуслык бетеп килә. Майонез белән болгатабыз да һәм без аны Ну, бәрәңгесез булмас инде ул. Чөнки без аны бәрәңге белән бергәләштереп менә Әвештә әвеш китереп дигән. Французча бәрәңге диләр, картошка по-французски дип, французча бәрәңге. Аны күбрәк инде ни белән теге сыер ите, тана ите белән тәмле була инде. Ну, без бүген тавык ите белән. Чөнки Чөнки башка ит юк иде бүген. Чөнки без ветеринар. Чөнки мин вегетарианец, шуңа тавык ите ашыйм. Вегетарианнар тавык ите ашый икән. Яхшы, зур яңалык булды әле бу. Миңа бик кызык. Син яңалыклар белеп килдең Айрат. Мин Раязны тыңлап торам торам да анда сыр күренми аның. Менә ул сыр булмасын әле. Аның белмим нинди картошка по-французски. Я, әйдәгез әле монда гел ризык кына турында түгел, Раяз, үзең иҗатың турында син күптән бездә күренгәнең юк, күптән килгәнең юк. Хәтерлисең берсендә килеп бик без монда пешереп. Без бер 5 ел ел элек чамасы. Әйе, тапшыруыбызның беренче сезонында. Әйе, әле Булат та вакытта яшь. Шул ук инде. Теге күрше түгел иде. Студия башка иде. Әйе, мин аны хәзер хәтерләп тормыйм да инде. Но без Илшат Валиев белән нәрсәдер пешерергә азапландык. Илшат бик инде әзерләнеп килгән иде. Чөнки ул Башкортстаннан. Алар һәрвакыт әзерләнеп һәрвакыт әзерләнеп килә. Алар Татарстанга бит инде әзерләнеп килделәр. Ашарга, пешергә, пешергә һәм башка. Шунда инде без аның белән көрәшеп, һәм әлбәттә инде ул мине җиңеп кайтып киткән. Бүген син җиңәргә. Шуңа мин үпкәләдем, ачуландым. 5 ел 5 ел буе ашарга пешергә өйрәндем хатыннан. Чөнки минем хатыным бик тәмле пешерә, мин мондый эшләргә тыгылмыйм. Вот. Һәм менә хәзер Айратны порвем. Бүген җиңәм дисең. Яра, ниләр үзгәрде синең иҗатыңда менә? Сөйлә әле менә безгә. Соңгы вакытта нәрсәләр бар синдә? Шәхсән үзем теге эзләнергә яратам. Үзебезнең теге музыкада, татар музыкасында эстрадамы ул, ул теге халык музыкасымы. Шуңа күрә Молодец. Җыр теге үземнең әле концертлар белән җөрмәсәм дә, теге бүтән концертларга катнашам. Чараларда катнашам актив. Хәзер, хәзер, мәсәлән, Әлфия апа Авзалованы искә алу кичәсенә бик каты әзерләнәбез. Бер матур җыр эшлибез. Яң теге Әлфия Авзалова репертуарыннан инде. Әйе, матур теге скрипкалар, ниләр кушып теге тере музыкантлар нитеп шунда яздырып, менә шундый матур студия эше белән шөгыльләнәбез. Әнә Айрат белән ничек итеп апельсинны тәмле итеп сыга. Раязны әзерләнеп Менә мин шулай студиядә музыкантлардан менә шулай моң җәлеп итәм. Моң сыга. Моң сыга. Юк. Моң сыгучы. Французча булды бу. Моң сыгучы. Моң сыгучы. Моң сыгу дип атала. Әйе, шуңа күрә мин теге инде әйтеп тормыйм, аны бөтен кеше белә, кайчан буласың. Менә шундый проектлар белән. Айрат, ни өчен апельсинны сыктың син? Нигә кирәк ул сиңа? Менә әле апельсинны сыгып кына түгел, аның эченә без горчица да салдык. Без дип инде үзем турында сөйлим мин шулай. Яхшы. Әйе, Горчица бик хөрмәт итәсез. Бик хөрмәт Хәтта итәм. үзегезгә сез дип эндәшәсез. Вәт, дөрес әйтәсең, димә. Ни өчен Ни өчен? ясадык? Менә монда мин бал әзерләдем. Кем өйрәтте сиңа бу әйберне гомумән? Минем бит хатын, ты что? Башкортстаннанмы әллә? Әйе, ул пешерми, вообще мондый әйберләрне. Кукмарадан, Кукмарадан. Ә спонсорыбыз безнең Кукмара савыт Менә кара, әз генә бал салабыз, димә, ике кашык бал салабыз да, ике кашык бал салабыз. Менә монда болай бал салабыз да, бу маринад була. Бу Марина чего? Нат. Маринад дигән сүз. Маринад була. Шушы э, маринадка, Шушы маринадка. Туже, туже маринадка без нишибез? Тавыкларны Молодец, молодец. Тавыкларны Тавыкларны сатабыз. Сау булыгыз, тавыкларым. Так. Шуннан Тушыннан әзрәк кыздырасыңмы соң, ничек син моны Второй духовкада пешерәсең? Айрат. Второй раунд. Шушыны без аннары матур гына кыздырып куябыз. Бик тәмле була. Бик тәмле булачак. Хатының өйрәткән иде бу рецептны. Әйе, хатын. Ышанасы килә. Хатын, хатын моны моны күрсә әле, каян өйрәндең дип әйтәчәк. Бу Бу тапшыруны тапшыруны күрсәтмәгез. Бу тапшыруны көндез күрсәтегез, зинһар. Я, Айрат, әйдә сөйлә син менә син. Беләбез, күптән түгел генә син э, кабаттан Джомани якларына барып кайттың. Әйе. Алман иленә. Андый хәл булды. Нихәл анда Ангела Меркель. Ну, дөресен әйткәндә, ул аның белән бик күрешеп булмады минем. Егетләр, Эшем бик сәясәткә каты. тыгылмагыз. Йо, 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 йо. Минем эшем бик күп ие, эшем күп ие. Шуңа күрә вакытым булмады аның белән күрешергә. Ул килеп фойеда утырды, ансы сүз дә юк. А болай бик уңышлы, бик матур гына барып кайттык. Менә Кемнәр белән 30 очраштыгыз анда? сентябрь көнне, 30 сентябрь көнне Берлин шәһәренең Русский дом дигән мәдәният йортында дип әйтәм. Мәдәният йортын татарский домга үзгәртеп кайттыгыз. Без аны татарлаштырып кайттык. Мин анда алып баручы барык, алып баручы буларак бардым. Татар телендә алып баргансыңдыр. бит инде. Татар телендә алып барырга тырыштым. Менә бер- Ләкин немец теле- өч Немец сүз, теленә күбрәк өч, әйе, өч сүз әйткәч, залда менә мондый күзләрне күргәч, теге What, what дип утыр, утыручы кешеләрне күргәч, аңлап алдым, әзрәк урысча да кыстырга туры килде. Ләкин э, бөтен җырларыбыз, бөтен җырчыларыбыз саф татар телендә матур иттереп э, үзләренең композицияләрен башкардылар. Э, шуны әйтәсе Халык килә инде. алкышладымы? Бик каты алкышлады. Ну, дөресен әйткәндә, бер 250-300 гә якын кеше килгән. Имә шуның яртысы, яртысыннан әзрәге, дип әйтик, татарлар булды. Чип-чи татарлар анда яшәүче. Гомумән бөтен Европадан җыелган татарлар булды. Ә калганнар, менә шул калганнарының яртысы урыслар булды, ә менә шуларның калганнары инде ансы мисни немецлар булды дип. Булмас. Немецләр дә карап утырдымы? Әйе. Берәр килеп әйттеләрме соң? О, das ist fantastisch, sehr gut. Булат нинди кинолар карап үскәнен аңлагансыздыр инде. Вәт. Э, бик бик матур, бик күңелле, э, бик матур, бик күңелле генә барып кайттык. Э, әле без барган көннәрдә анда татар форумы как раз бара иде. Октоберфест. Октоберфест. Ансы Мюнхенда ул. Ансы Мюнхенда. Ансы бер атна алдан. Татар форумы Октоберфест. Вот. Мин дә барга тиеш идем дип әйтә әле. Әйе, Раяз да барга тиеш иде, ләкин Раяз ул әйткән сүзендә тора торган кеше. Менә шуңа күрә ул Зәйнәб апа Фәрхетдинованың концертына чыгыш ясыйм дип вәгъдә биргәч, Айрат, гафу ит, мин синең белән бара алмыйм, мин Зәйнәб апаның концертында катнашырга 50 тиеш яшьлек диеп. юбилей концертында катнаштым. Катнашырга. Ул Германия качмый, ә юбилей бит узып китә. Әйе. Молодец. Зәйнәб апа ул Зәйнәб апа инде. А Ангела Меркель я-я. Я-я. Вот, шуңа күрә Раяз безнең белән бармады, аның урынына бүтән кеше алдык. Бик Яхшы булган әле бу. Бик әйбәт булды. Аның бармавы. Бик әйбәт булды. Раязның бармавы. Бик әйбәт булды. Барса, әле кайтып җитәдер егезме, юкмы? Тегендә Билгесез. Немецлар да шулай диде. Ярый әле Раяз килмәде диделәр. Ярый әле. Вот. Я, әйдә. Мин минем Күреп торам эшләгәндә, дөресрәге сөйләгәндә эшегез бармый. Әйе, минем Нишләп? тавык маринадланган. Менә минем бәрәңге туралып Син бара. сөйләмичә торасың бит әле. Минем бәрәңге, Сөйләшәм ой, бит. минем тавык маринадланган. Мин Әйдә, хәзер азат әкрен генә, Һә, ничек? мин әкрен генә хәзер Кайтып китә. салатка күчеп. Мин җиңеләм. Сиңа бәрәңге кирәк буламы, Айрат? бүген? Ну, әлбәттә, бәрәңге кирәк инде. Бәрәңгесез бәрәңге? безнең вообще татар ашларын Бәрәңгесез яшәү мөмкин булмый. түгел. Бәрәңгесез булмый. Мин аны хәзер матур иттереп Раязның бәрәңгесенә карап, нәкъ шулай түгәрәкләп кисәм дә, без аны менә тюх иттереп духовкага Әйдә, урнаштырабыз. Раязның кебек булмасын иде, барат. Аркылыга, аркылыга. Бар бит әле. Деревня, картошка по-деревенски диләр. Менә шул Авылча. кебек. Әйе, авылча, менә авылча бәрәңге. Алтыга бүләм дә, Алтыга алайса. бүл дә менә, бик яхшы булачак. Всё. Булат. И проси ты, и дано будет тебе. Булат, яхшылык теләп. Зинхар өчен дип сорыйм. Кирәк сиңа. Бүген. Менә бу әйберләрне салып пешерергә бер таба бирин, зинхар өчен. Таба. Менә сиңа пыяла таба. Менә шунда тиз дә матур итеп, син бит. Башта бәрәңге сәсендер, аннан соң. Башта май, Я киресенчә. барыбер әз генә майларга кирәк. Май да бар, я май. Менә әз генә. Майларга кирәк, майларга Ләкин кирәк. Күп ярамый. Ну, безнең бит инде тавык ите ул барыбер коры ит. Шуңа күрә майны жәлләмәскә кирәк, но барыбер күп салырга ярамый. Ашарга пешергән юк дигән була бит әле. Дөн нидә бит кризис. Тавыкның коры Илдә. икәнен белә. Вот сиңа Татарстан атказанган артисты менә. Менә шулай итеп майлап җибәрәбез без аны. Шуннан. Әйе, шуннан аннары йөгереп йөриләр алар. Бәрәңгене. Менә бу кырыйларын, кырыйларын майларга Кырыйларын онытмабыз. Астында шулай эшләргә кирәк ди. Тышыннан да майларга кирәк аны, белә. Тышыннан кулдан таеп китергә. Минем шулай булды, бер вакыт дусларда утырабыз, нәрсәдер сөйләшеп. Без инде ни белән дустым теге Марат белән карта уйнап утырабыз. И хатыны духовкага жульен тыккан булган. Онытылган сөйләшә сөйләшә. Нәрсә эссе кухняда, и нәрсәдер тәмле ис чыга. О, ди Эльмира әйтә, мин инде духовкада ни ди, жульен ди. Шундый пиалушкада шундый Зур иттереп ясаган. Зур иттереп ясаган. Шуны алды да инде килгәндә нәрсәдер кулы тоже кырыйларын да майлаган булган, видимо, син. Най, минем рецепт. Шалтыр минем өскә менә монда жульен. Эй, вот иттереп ашадың моннан соң. Я, бу Раяз Жульенович соңыннан. Әзрәк кенә теге ниләре дә калды. Менә шундый. Төймәләре дә. Шуннан бирле жульен ашап булмый. Бик кызганыч хәл булган әле бу Раяз. Бик кызганыч. Әйе, син кеше жәлли торган кеше түгел, син инде ризыкны жәлләп әйтүеңдер инде. Әлбәттә, әлбәттә, Раяз. Я шуннан соң инде син э, жульеннар пешермичә, менә бу француз ризыгына күчкәнсең. Ә Айрат бу вакытта бәрәңгесен инде менә менә дөрес эшләгәнсең. Турап куйган, Беләсеңме, әйе. Айрат нәрсә? Алты. Э, Мин сиңа да шундый рәвештә алып бирәм, Айрат, әнә тегендә ал син аны үзең, әйме? Тушынамыни? Тушына ал да менә шунда. Менә Айрат, син миннән сораган идең бит, Татарстанның атказанган артисты белән мондый артист нәрсә белән аерыла дип. Әйе. Менә Татарстан атказанган артистына табаны алып бирәләр, ә син үзең аласың. Менә хәзер аңлашылды. 1-0 булды бу. Аңлашылды хәзер. Нәрсәң? Кайдан килгән? Трум тум тум. Күзлекләр белән. Ярар. Бәрәңгеләрнең, тавыкларның ничек кызганын бераз гына соңрак күрербез, дуслар. Ә хәзергә TMTV телеканалында тәмле көрәшебездә реклама. Реклама. Сез бик күп телләр беләсез, ләкин иң матур тел кайсы тел? Сыер теле. Я, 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 чынлап та, нинди бер? Сүндердем соң. Кем сүндерде моны? Гармунда, гармундан баянга. Ай, баян алып бирдем, тальян алып бирдем, любойында уйнасын. Нервыда гына уйнамасын. TMTV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген Раяз Фасыйхов белән Айрат Ильясов. Бик каты кыздыра җегетләр, бик каты эшләр, бигрәк тә каты эшлиләр э, рекламага киткән арада. инде. Айрат кыздыра, Күреп минеке торасыз. дә кыздыра әле зинһар. Рекламага киткән арада алар бик тиз эшләп аттылар. э, Тәмлүшкәне? Менә бу. Бүлбүл. Менә бу әйберне бүлбүлне. Француз ризыгы бүлбүл искә төшерик, кемнәр әле генә безгә кушылганнар. Әйе. Э, Монда э, нигездә нәрсә монда? Тавык ите, э, Кишер. бәрәңге, Кишер, суган, кишер, суган кыздырып помидор, салды. майонез, Үзе кыздырды, тоз, помидор. бурыч. Ну, әгәр дә Борыч. майонез яратмыйсыз икән, Майонез угыгына сметан, коймак. әшмәтән, әйе. Эй, коймак. Һәм без моны Бик ни булмаган. ничә минутта Ой. пешерә бу? Раяз? Без менә бер 20-25 минутка куеп карабыз. шуны Кимәс, хәтле- кимәсә тартып чык. Шуның хәтле вакытыбыз калды да инде безнең. Ә Айрат инде тиз Минем генә бәрәңге үзенең пешә. бәрәңгеләрен Минем бәрәңге пешә. озатты. Раяз күреп торасың менә бу ребусны. Экранга карамай шул ребусны. Сиңа шул бу ребустан хәзер бер сүз чыгара кирәк. Туктагыз әле, мин дә куям. Э, Бу Ага, ага. Сез чәй. бу э, чәйнек түгел бу. Э, Чәйнең борында түгел бу пар. Э, О хәрефен әгә әверелдерә кирәк. Э, Пәр. Әтәч дигән сүздә әйме? Э, Тыны мыга алыштырасың да. Пәрәт, пә. Пәрәмәч! Пәрәмәч, әлбәттә. Ну, молодец, Раяз. Пәрәмәч. Ә ничек, ә ничек Пәрәмәч белдең? яратасыңмы гомумән? Ә? Ничек белдең? Монда пар. Менә бит инде. Пар, пар, пәр, пар, Аны әгә, пәрәмәч, әтәчне Пәр әтәч булыр Әмәч иде. була. Әйе, пәр әтәч. А, все, аңлашыла. Пәрәмәч. Аңлашылды. Пәрәмәч. Һей, Айрат, укы дидем мин сиңа. Әйе, шунда. Давай. Әйдә, кара әле экранга. Калдыр әле шул тавыкларыңны. Туктатса. Менә хәммә кычкырырга тиеш монда. Кем икәнен беләсеңме бу егетнең? Әйе, дядя Паша бу. Әйе, Паша. Паша абый. Павел Урыс Паша. теле укытучысы бу. Әйе. Бу эт. Этне беләсеңме да? Көчек. Көчек итәргә кирәк, әйе, көчек. Менә хәзер О хәрефен Е хәрефен, Е. ягъни Пе, Э, э пеш, безнеңчә, э. пе- пеша буламы? Юк. Әстәгъфирулла, чүп китәсең. Икесен дә, ике О хәрефен дә Ега үзгәртергә кирәк. Пеше. Пеше. Ә монысы Пеше. көчек. Көчекнең Ә, өч Беренче, хәрефен өченче, алырга, әйме? дүртенче хәрефен юк. Беренче, Пе. өченче һәм дүртенче хәреф. Пешек, пе- пешекче? Пәрәмәч. Пәрәмәч синеке ул. Афәрин. Пешекче монда, понятно? А? Мин бер үк сүзне ике Син нинди ребуска пешекче тыкканнар. өйдә гомумән үзең? Мин Еш дөресен пешерә туры әйткәндә киләме? еш, еш пешермим, ләкин Ләкин. пешерсәм. Бөтен гаилә җыелып. Гаилә генә түгел, бөтен Анда күршеләр күршеләр. керә, бөтен туганнар анда. Ну, вообще бик бик әйбәт. Исенә җыелалармы инде аның? Исенә түгел. Син Мин, мин, чакырасың. әйе, бу, бу целый бер шоу ясыйбыз без анда. Әгәр дә Айрат әзерләсә, все. Я аңлатып уз, синең салатың нәрсә дип аталачак? Каплаучы бармы? моның, Каплаучы. Моңа. Бу безнең Кытай э, кәбестәсе фитнес пекин. салат дип атала. бу. Фитнес салат яхшы. Чөнки безнең бүген э, Диетик ризыклар дисеңме? сез әле сөйләшә башладыгыз да диета турында үзем дә теге Кереп киттем кызыксынып. Ул, Шуңа күрә инде безнең былай да э, бәрәңге э, булгач ризыкта инде теге төп ризыкта, кайнар ризыкта. Кайнар ризык. Салат инде җиңелрәк булырга тиеш, шуңа күрә анда безнең күбрәк яшелчә һәм мин инде Иң кирәкле яшелчәләр табып иң, алабыз. инде. иң кирәкле эшләр теге Иң кирәкле яшелчәләр алар нәрсә? Пекин капустасы. Мин салат эшли башлыйм. Яхшы. Бар эшлә. Пешекче! Эшлә. Пешекче. Айрат, син бик каты кайныйсың, карап тор инде бераз. гына. Торсын, торсын. А, Тимә. Эшләп каты кайнатасың. Иң Тимә кирәк- кешенекенә. Ул дым машина. Ул иң кирәк кенә менә шул Аңлашылды. ингредиентлар. Апельсин Пекин саласың, шул гына кәбестәсе, болгар борычы, Кишер уам әле. Яра. нөнәгәр Әкрен генә кишере. уйлама. Нөнәгәр кишере. Так. Апельсин, мин апельсинлап маташмасам, мин лимон сыгырыйм. Так. Чөнки лимонда ул ризыкны тизрәк эшкәртергә ярдәм итә торган ферментлар бар. Яхшы. Бик яхшы. Раяз, әйдә, эшлә. Э, Тагын бер сорау менә безнең соңгы вакытта бик күп э, сөйләнелә, бик күп әйтелә һаман татар теле өйрәнү турында. Сезнең балаларыгыз бит мәктәптә укыйлар, олы кызларыгыз икегезнең дә. Я ничек Гадәттә. татар теле белән? Татар теле белән. Сездә Э, генә мөнәсәбәт бөтен әйтик. өмет Ингел Навапович дигән шигырь искә төште. Раяз. Дөресен әйткәндә, Нәрсә уйлыйсың менә бу программа турында? Менә гомумән татар теле хакында иде. Сездә ничек сезнең гаиләдә ул? Беләсеңме, менә э, дөресен әйткәндә, без Раяз белән бит инде бер-беребезгә кунакка йөрешәбез. Күбрәк без Раязларга барабыз, безгә килгәннәре дә юк, чакырган булмагач. Вот. Минем дә барган юк аңа. Әйе, хәтта синең дә барганың юк. Айратка. Э, Нәрсә әйтергә кирәк? Э, Раязларга барып кайткач, аларның балалары саф татарча сөйләшкәнне ишеткәч, менә Раязның бер сүзе бар, име? Мин аны бөтен балаларга да әйтәм. Минем Так. дуслар арасында ур- э, татарлар бик күп, ләкин бөтенесе дә өйдә урысча сөйләшәләр. Бер сүзе истә калды. Менә үзбәкләрме булсынмы, таджиклар булсынмы, любой бер халыкны Һәрбер алсак, милләт. һәрбер милләтне Һәр- алсак, өенә өйгә кайткач- өенә кайткач, ишекне ябуга үзенең тел, үзләренең телендә сөйләшәләр. Берсе дә урысча телен ватып, урысча сөйләшеп йөрмиләр. Шуңа күрә шул сүз ничектер менә шуның хәтле күңелгә кереп калды, име? Өйгә кайтып балаларны сүгәм хәзер. бастырдың барысын да. Балаларны сүгәм хәзер. Хатынны да татарча сөйләшергә тырыштырам. Сөйләштерәм инде. Шулай дип әйтим, име? Балаларга килгәндә инде анда вообще әйткән дә юк. Хәзер алар, конечно, аңламый аның нәрсә икәнен. Нишләп Әлегә. Әйе, әлегә нишләп мин аларны татарча сөйләштерәм. Ләкин менә быелдан э, олы кызым Ралина ул бик матур гына хәзер уже татарча сөйләшә башлый. Мин аларга стимул куям. Менә әйтәм, күрәсезме, Раяз абыегызның кызым әйтәм, чыгып җырлый, менә сәхнәдә, аны телевизордан Әйе, күрсәтәләр. аның Ул- җырлаганы бит сезгә аңларга кирәк булачак Әйе, концертка баргач. Тормы. Шуңа күрә сез дә өйрәнегез аңлагыз татар. телен. Вот. Менә Яхшы. татар телебезгә карашыбыз шундый, только алга. Синең өчен, Только, синең өчен только сөйләп алга. бирде инде алайса Айрат. Мин э, Бу шәхсән җитми үземнән нәрсә әйтәм, чынлап та безнең татар үзебезнең телебез. Мин аны теге мин үзем милләтче дә түгел. Шулай да. Безнең телебез үзебездән башка бер кешегә кирәкми. Шулай бит? Әлбәттә инде. Нәрсәгә тапшырулар эшләргә татар телендә? Күпме акчалар, финанслар түгеп, ниндидер программалар. Әгәр дә без үзебез сөйләшмәсәк, аралашмасак, ул тел беркемгә кирәкми. Бигрәк тә бүгенге көндә шундый тенденция, э, күп мәктәпләрдә, мәсәлән, э, бүтән милләтләрнең әти-әниләре каршы чыктылар, татар телен мәҗбүри итеп кертмәсеннәр. Әйе. Безнең, ну, мин сәясәткә, сәясәткә Бик нигә аласы тыгылмыйм, килми дигәне. э, ләкин Шулай да. кемгә кемгә кирәк татар теле? Алар аны э, укый алырга мөмкинчелек бирергә тиешләр. Кушка. Шулай бит? Мәсәлән, син балаңны телисең икән татар теленә өйрәтергә. Менә ул татарча өйрәтсен. Ләкин нәрсә генә дип әйтсәгез дә, ЕГЭлар һәм башка теге югары уку йортына кертү имтиханнары башта рус телендә бара. Шуңа күрә мин менә балам икенче класста укый, ул алар бөтен фәнне дә урыс телендә укыйлар, математиканы. Мин үзем истә калган теге, мәсәлән, 3,5, 2,5 дигән нәрсә ул дип кенә сорый. А что это такое дип. Шуңа күрә 2,5 дип өйрәнәбез яңадан. Ну, син каршы Кызганыч. түгел инде. Син каршы түгел. Нәрсәгә ул? Мәктәпләрдә э, рус телендә дәресләрнең баруы на дип әйтик. Монда каршы булсаң да, каршы Мин каршы булмасаң да булып инде нәрсә була. үзгәрә соң? Әйе, син Бөтен бигрәк- өмет, Бер нәрсә дә үзгәрә. бөтен өмет Энгель Навапычта. Айрат, бик тәмле бал исе чыкты. Булмы? Бал исе, әйе. Әйе. Мин сизәм, бу бит карабодай балы исе килә. Әйе, бу карабодай балы бал исе кирәк иде. Миңа чәчәкле бал кирәк иде. Чәчәкле менә аны үзем белән килергә кирәк иде, я, менә бездә шулай диләр. Сезнең бит бездә башка бал юк иде. Әле ярый мондый булган рәхмәт әйтте. Хәзер менә әгәр дә игътибар итсәк, бәрәңгене ачып карыйк. Менә әгәр дә Булат син аңа лавровый лист уже әзер. Лавровый лист. Бәрәңгене алабыз, ха тукта. Булат Рөстәмович. Ау. Лавровый лист бир син аңа. Кара әле, лавровый лист дигәнем сиңа бер табышмак бирәсең. Лыгыртамыйча гына нитсен дип теге. Хо-хо! Вау, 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 вау. Бер табышмак сиңа. Мине пешермичә ашамыйлар, ә, пешергәч ташлыйлар. Лавровый лист инде. Молодец, Раяз! Афәрин! Гениаль! Гениаль! Күрдеңме, менә шундый бер табышмак. Менә мондый прихваткалар белән, терәкләр белән. Әйе, кырыйга гына. Кырыйга торсын. Менә менә шушын тушындарак. Салатыңны яса инде, салатыңны яса. Тушындарак куй, җәме. Салатыңны яса. Безнең фитнес салат була. Я, йо, фитнес салатны Раяз яз, ничек син фитнес салат ясыйсың? Ал минеке Минеке бүтән фитнес салат. Башка адрес буенча урнашкан. Әйе. Менә күрдең бит, күрдең. Безнең монда кишер бар. Бар, әлбәттә. Кишер салдык. Һәм без пимадор шушында турыйбыз да. Матур итеп, аннары өстенә лимон согы сыгабыз да, аннары матур итеп болгатабыз да, ашыйбыз. Әле ашыйбыз дигән. Син капитан очевидность кебек. Э, менә бик күп йөрисез төрле шәһәрләрдә, төрле илләрдә дә булгалыйсыз. Сез инде сез, Раяз, Айрат, син дә булгалыйсың. Конечно. Әйтегез әле менә татар э, халык ризыгыннан дип әйтик, тәмлерәк ризык бармы берәр? Нәрсә ашаганыгыз булды менә соңгы вакытта, соңгы елда? Бу бит Тәмле исегез истә калган берәр Бу провокацион Провокацион сорау. Юк, юк, чынлап та, чынлап та. Сез бик күп телләр беләсез, ләкин иң матур тел кайсы тел? Сыер теле. Я, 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 чынлап та. Нинди бер ризык Жульен сыер теле. Кабаттан Жульенга әйләнеп кайттык. Әйдә, әйдә. Ярай. Әйдә, әйдә, сандугач, күтәр сөякләреңне. Нинди ризык күңелеңә үтеп керде чынлап та Жульеннан кала? Ас катрахасыннан бәлеш. О, бу бит Раязларның фишкалары. Аларга Тормыш ишәгә Люция пешерә тора. Бу вообще ул Илназ Бахның яраткан бәлеше ул. Без менә шулай кунак. Каз муенын ярата. Каз муенын ярата ул бигрәк. Бик шулай еш кына җыела идек, элек шундый матур гына, әйме? Аннары туктады ул. Туктады үзеннән үзе. Чөнки мин туйдым аларны бөтенесен ашатып эшләтеп яткырырга. Алар берсе чакырмый сине. Бу бит кунак шулай булырга тиеш. Менә мин миңа килделәр, ашадылар өстә, аннары чакыра. Булмады ул. Каядыр элемтә өзелде. Абонент временно. Абонент не абонент булды. Айрат шулай итәргә ярата, ул кунакка килә дә үзе чакырмый аннан соң. Шундый гадәте бар аның, бар. Кайчан чакырасың син безне кунакка? Ярый чакырдыгыз әле. Кайчан әйтер идем әле? Син тоже ашаттың, эчерттең аны, да? Әйе, әйе, бәсең кайчан? Күптән. Әле безгә күрше булганчы? Күптән ул вообще булмаган хәлне сөйләмәгез. 6 ел элек. Күптән инде күптән җыелган. Син белән генә сөйләшик әле, аңлашылды бар. Әйе. Тагын мин салат ясыйм. Әйе. Әйе. Мин монда бөтен дөньяны кишергә тутырдым, җәмәгать. Мин инде шулай. Безнең кызым белән бер тирә, кызым теге әнисе белән коймак пешерә башласа, безнең бөтен кухня теге нигә тула. Өйрәтәсеңме кызыңны? Ә әнисе өйрәтәме пешерергә? Күлмәкче, ярый, ниттең, үзеңне үзең төзәттең. Әйе, пешерә, пешерә, өйрәтә. Нәрсә үзе нәрсә пешерә ала менә? Нульдән дип әйтик менә. Йомырка батканда, онга батып, коймак. Әй, коймак пешерә үзе хәзер инде. Менә өчпочмаклар бөгеп маташа бер көнне әнисе теге эчлекләрен ясап биргән. Ну шулай ни классына керә башлады инде. Әкренләп өйрәтә, әйе. Ә улың Рамазанны сөйләде безгә. Рамазан минем белән PlayStation уйнарга өйрәнеп килә әкренләп. Әйбәт. Җиңә башладымы әллә инде сине? Хоккейда җиңә. Хоккейда әйбәт. Футболда ерак мине җиңә торган юк. Вообще бик авыр уйнарга Раяз. Раязга каршымы? О, что син сөйлисең? Яратаган нинди һөнәрләре бар менә шул футбол, хоккейдан тыш? Гармунга хирыслыгы уянды, баянга йөри башлады. Серьезно? Җырга йөри башлады. Әйе. Китай. Әйе. Гармунда, гармундан баянга. Әйе, баян алып бирдем, тальян алып бирдем, любойында уйнасын. Нервыда гына уйнамасын. Кызыксына инде алайса. Кызыксына, аның килеп тә чыга, менә үзе карамыйча, менә өч ноты до, ре, ми нотасын баянда уйнарга күрсәт. Әйе, беренче менә укытучысы бик теге шундый көчле укытучысы. Менә мин дә ышанам. Рамазанга. Мин ышанам, менә безнең шул ук татарның сәнгатен, мәдәниятен, телен дәвам иттерүчеләр булырлар безнең балалар, Алла бирса дип. Бу теманы дәвам итеп, үзебезнең уен коралларында уйнап, үзебезнең татар җырларын да җырларлар дип тә ышанабыз әле. Шулай бит? Мин дә ышанам. Әйе, синең дә балаларың әзрәк татарча белә бит. Әлбәттә. Җырлыйлар да әле татарча. Әйе. Хәтта ки. Менә шул балаларның иң тизе һәм иң рәхәте үзебезнең телгә. Бәлки авыл халкы да теге хәзер бу тапшыруны карарга бик нидер дә, кыргыйрак тадыр. Ничек инде татар телен белмиләрмени боларның балалары дип. Кызганычка каршы, шәһәрдә мохит, мохит башка. Шуңа күрә Вәзгыять башка дип әйтик. Әйе, мин тагын бер тапкыр искә төшереп, менә өйдә әгәр дә үзебез балалар белән татарча аралашып сөйләшсәк, без аларны вакытында төзәтеп барсак, безнең телебез сакланыр Алла бирса. Җырыбыз, моңыбыз. Алтын сүзләр. Әйе, ә без нәрсәгә кирәк? Шул Әй, шунда өйрәтмәгәч. Ничек сүндердең соң? Кем сүндерде моны? Айрат. Айрат, әйдә җырла инде. Синең, синең тавышың. Әйдә. Минем укытучым Венера Хатовна Ганиеваны искә төшерде. Әйдә әле бераз. Күз яшьләрем килде, җырлап әле әйдә. Әйдә. Җырчысы. Әйдә, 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 дәвам ит. Сагынып каен җырлашалар ай саен. Мөнир, давай, дәвам ит. Неке булмады. Я, Масу Зөлфәт Зиннуров җырлый. Ә менә беләсезме, Раязның бик матур җыры бар. Хәлең ничек дип сорасалар дип атала ул. Айратка туры килә бүген ул. Хәлең җырлат әле, Зинһар. Раяз. Наилевич. Бик матур Юк. җырыгыз бар икән. Минем әллә нинди матур җырлар бар. Менә бу альбомда бигрәк тә алар. Әйдә менә альбомнан. Әйе. Мин хәзер кунжут салам шушы ит өстенә. Менә Нәрсәгә инде ул? Менә белмим, шулай диделәр. Ясалара кирәк диделәрме? Ие. Раяз, менә син монда карап торам, альбомда Көтүләр дигән җыр бар икән. Көтүләр турында. Көтүләр авыр икән дип атала. Көтүләр авыр инде аны. Җиңел Аны көне буе булырга кирәк. Әле яңгыр да яуса, яңгыр да яуса вообще авыр. Ә, көз көне салкыннар киткәндә әле көтү бит. Ә кыш көне иң җайсызы. Иң җайсызы. Иң рәхәте кыш көне көтү көтү җәмәгать. Әйдә, нигез ташы дидеңме? Әй, нигез ташы дигән менә ул чынлап та бүгенге көндә авыллар авылларны теге төзекләндерү, калдыру, менә авылдан кешеләр, яшьләр китә диләр бит инде. Менә шушы вакыт җиткәч бит инде барыбер күңел йомшара дип әйтмешли. Менә шундый үзебезнең туган нигезләр исән-сау, туган йортлар исән-сау булсын, теге нигезләренә кайтып менә дога укырга, теге җыелырга, менә шушы проблеманы үзендә ачкан бер җыр Рәис Гимадиев сүзләренә. Зифа Зифа Нагаева көе Нигез ташы дип атала. Әткәй нигезе дип әйтәбез инде без аны. Теге Яши әткәй, яши, яшәячәк, син калдырган йортның нигезе дигән матур сүзләр анда. Шуңа күрә Кушымтасын гына. Ишек алды ылы сисләрендә бала чакның татлы мизгеле. Яши әткәй, яши, яшәячәк. Син калдырган йортның нигезе дигән менә шундый җыр ул. Бу кушымтасы гына. Мин аны бик үзем аркылы үткәрдем инде, мин әйтәм, чынлап та үзебез авыл баласы буларак ничә генә яшьтә булу карамаганда, менә бу йортта үскән идек, уйнап ничә бала дип әти салып калдырган нигез дип менә шулай кайтып шундый йортларыбыз исән-сау, авылларыбыз исән-сау булсын. Амин. Раяз, теге хәлең ничек дигән җырның да хотя бы кушымтасын булса гына җырла инде. Ә, ул Зинһар өчен. Ринат Мөслимов язып биргән. Ой, Фирзар бик абый- матур. Фирзар абый язып бирде. Ул хәлең ничек дип сорасалар, Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Ходай биргәненә канәгать. Ходай биргәненә канәгать. Әйе, Аллага шөкер. Бик Ходай матур җыр, биргәненә бик канәгать матур дип, җыр. Аның Менә сүзләре- Аллаһ Тәгалә биргән бүгенге менә шушы әйберләр белән без нәрсәдер пешереп Ризыклар белән. маташтык. Зур рәхмәт, егетләр, сезгә. Салатны ясап бетердем. Минем дә Пешергәнегез салат әзер. өчен. Минем дә салат әзер. Синең монысы да әзер кебек инде. Юк, юк, әз генә торсын әле. Ха, суы кайнап бетсен, әз генә менә Су калсын. кайнап бетсен, әйдә. Әз, әз генә, әз генә. Ашабыз бераз менә дә. Капкачны ашыйк әле. Яме? Давай. Кайсыныкы тозлырак, кайсыныкы баллырак, барысы да берничә минуттан, ә хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. А, тукта, син Раязның э, теге чәнечкесен алдың. Димәк, шуның белән генә аша, давай. Биш кашык пешерә түгел. Минем салатка кергән вилка барыбер тәмләтә инде аны. Кайнардыр, аны хәтта тыкмасаң да була. Ә ул ияләнгән инде, кеше ашап ашар. Я, дуслар, тәмле көрәшебезнең дегустация ясар вакыты килеп җитте һәм инде мин э, Раяз һәм Айрат пешергән ризыкларны татып, карап әйтермен үземнең фикеремне. Кайсы җиңде, кайсы җиңелде, кайсы елап кайтып китә. Вердикт. Раяз гадәттә менә башлыйбыз без бу яктан. Менә бу яктан. Әйдә син салатыңны без инде аерым тарелкаларда минем өчен әзерләп куйган булгансың, тәлинкәләр. Кара ничек итеп матур итеп салдым аны киңәргә. Э, я, я, Айра Раяз. Айрат Раяз. Раяз, ну булдырасың син, кара әле, ну. Әйдә әле ашап Мондый ир белән яшисе генә килеп торадыр инде. Бөтен хатын-кызлар Әкият карыйдыр да кенә. инде хәзер шушы Бөтен кызлар хыяллана. Азалия. Раязия. Ланд, Раязландия. Нәрсә, салат. Салат. Раяз, молодец! Рәхмәт. Шәп булган. Искиткеч. Ну, әйдә, син дә Мә, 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 минеке. Кызык өчен генә. А, тукта, син Раязның э, теге чәнечкесен алдың, димәк, шуның белән генә аша, давай. 5 кашык пешерәтәсе түгел. Ярар. Минем салатка кергән вилка барыбер тәмләтә инде аны. Йөзеңне чыт инде хәтта. Алай түгел диге. Раяз, ничектер мин уйлаган идем тәмсезрәк булыр дип. Тәмлерәкме? Тәмле булган шул. Булмады. 1-0. Ярый, Айрат, ярый. Бигрәк бәлеш ашаган кебек, салатны да бәлеш ашаган кебек ашыйсың син, Соң, молодец. соң өйрәндем бит. Оныткансың кайнар ризыкларга күчик. Так, мин сиңа үзем. Монда әлегә исәп тигез. Бисмилла. Салатлар буенча исәп тигез. Әйдә, Раяз. Мин сиңа жәлләмим, менә ике помидор бирәм. Жәлләмичә, бир әле. Ике помидор тәгеме. Ай. Бик тәмле күренә инде, бик матур, бик тәмле. Кара помидор ашаган бар безнең. Күбрәк иткә басым ясарбыз. Вот әгәр дә минем мондый ризык булган булса, кулымда әмма мин бүлешер идем. Ярый, синдә юк. Бәрәңгесе пешкән каранчы, йомшак итеп кереп китте вилка. Бик камил итеп пешерергә тырыштык. Блю, блю, блю. Кайнардыр, аны хәтта тыкмасаң да була. Ә ул ияләнгән инде кеше ашап ашап. Шулай бит. Аның авыз пешми уже, тәм сизми ул. Аңа акча биреп куялар да ул да кем җиңәсе билгеле. Молодец. Минекен дә ашап кара. Мин күрдем Ойратның нәрсә эшләгәнен. Но Айратныкы тәмлерәк булырга тиеш. Шәп! Булган пешкән, мин уйлаган, мин шикләнгән идем бераз. Бәрәңгесе пешеп җитмәстер дип. Бераз менә шигем бар иде. Пешкән, шулай Айрат, пешкән. Әйдә, ну синең бәрәңге пешкәнен инде мин түзмәдем. Тапшыру барышында ук татып карадым, тагын бер тапкыр. Өстенә әле үләннәр дә сиптек. Итен ашып калыр килә. Айрат итен ашысы килә. Так. Баллы ит булырга тиеш. Мин Бик баллы ит баллы. бик яратмыйм. Шулай да Пешкән, Айрат. Пешкән. Раяз, ә син әйтмәсен, әйе. Пешкән һәм тәмле булган, баллы булган. Ярый, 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 ярый. Уйлап уйлап тордым да, җегетләр карап карап тордым да, монда минем сезнең сезнең тырышлык, шуның хәтле искиткеч шәп булды. Күңелле тапшыру ясарга ярдәм иттегез. Шуңа күрә җиңүче икегез дә! Ике җан дусны. Дус булып килдек, дус булып китәбез икән, Аллаһ. Сугыштыра алмыйм, әлбәттә. Рәхмәт. Юк. Баласы! Рәхмәт, Җегетләр, моның хәтле булдыргач. Эй, син нәрсә, что син, что син? Бисүзов монда. Александр, зур рәхмәт. Әйдә, бераз читкәрәк куйык. Дүзәк. Димәк, димәк безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Аһа Раяз Түзмәле. Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар сезгә. Раяз, сиңа. Сезгә дип әйтәм, сезнең гаиләләргә. Айрат, син дә рәхәтләнеп, пешер, рәхәтләнеп кыздыр. Йо-хо! Яме. Булат, мин сиңа Әйе. син бүләк иткәндә Минекене синекеннән аермалы буларак эчендә нәрсәдер бар. Булат. Булат, син моны бүләк иткәндә үзегезгә пешерергә язмасын дип биресен дип. Яхшы, ну- Өметләнгән идем. Һәм башыгызга төшмәсен менә бу табалар, дип бирик әле, яме? Шунысы дөрес. Бу үзенең Зур рәхмәт. тәҗрибәсеннән сөйли инде. Әлбәттә, әлбәттә. Димәк, Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлы җәмгыяте тапшыруыбызның генераль спонсоры э, чакырып кала үзенең кибетләренә. Интернет аша да ул э, табаларны, һәртөрле савыт-сабаларны ала аласыз. Һәм инде онытмагыз аларга язылырга Инстаграмда, ВКонтактеда өстәлегез аларның группаларына. Анда һәртөрле акцияләр узып бара. Һәм шул акцияләр нәтиҗәсендә бу табаларны сез хәтта бушка да отарга мөмкинсез. Ә иң яхшысы инде шул кибеткә килеп, үзең җаның теләгән әйберне аласың да өеңә э, тутырып кайтып китәсең ди. Сөенеп әлбәттә. Бәхетле булып. Я, җегетләр, сезгә эфир киңлеге, телевизион тамашачыларга әйтер теләкләрегез булса, э, карап утыручы Бик тормыш зур рәхмәт. чәчәкләрегезгә, TMTV гаиләгезгә. каналына беренчедән Булат сезгә чакырганыгызга рәхәтләнеп менә үзебезнең тамашачылар белән тагын бер шундый форматта күрешү мөмкинчелеге биргән өчен бик зур рәхмәт. Һәм без Айрат белән менә икебез дә бүген җиңүче булып кайтып китәбез, ансы икеләтә. Шатлык. Тырыштык. Чынлап та безнең э, гаиләләребездә кухняда яраткан хатыннарыбыз алиһәләр кебек булсыннар, ә без инде кунакка гына керә торган булыйк. Чүп түгик һәм башка эшләр эшлик. Без бит инде барыбер. Акча ташыйк. Мин үзем э, әйтәсем килми теге, мин э, пешерергә яратам дип, ләкин менә ничектер сөенеп килдем. Прогресс сизелә, бик сизелә Шуңа прогресс. күрә теге 5 ел өйрәндем бит инде, 5 ел эчендә мин уже теге вакыттагы тапшыру түгел. Шуңа күрә үзебезне саклыйк, вакытсыз әллә нинди проблемалар күрсәтмәсен Ходай Тәгалә. Җиңеп чыкмаслык ниндер киртәләр бирмәсен, балаларыбыз исән сау, гаиләләребез исән сау булсын. Менә Ризыкны пешерү бер, аны бергә ашарга кешең булсын, дуслар булсын, матур итеп яшик. Менә без шулай сөенешеп бергә-бергә дус булып яшибез. Сезгә дә шундый иң изге теләкләрем. Барыгызның да ашлары тәмле булсын. Һәм әлбәттә, ие. Һәм Айрат кунакка чакырсын ниһаять. Хөрмәтле җәмәгать, форсаттан файдаланып, менә шушы Айрат Марат улы Ильясовка әйтегез әле. Бер генә тапкыр булса да безне гаиләләр белән үзенә чакырып, хотя бы доширак булса да пешереп ашатсын иде. Ие. Бик зур рәхмәт. Әй, Айрат, әйдә. Һәм җавап сүзе Айраттан. Хөрмәтле тамашачылар. Мин, мин, миннән тапшыру саен ниндидер һаман теге юлы Мөнир белән э, шулай сөйләшкән идек. Әгәр дә мин җиңелсәм, ун банкет бушка эшлим дип име. Бүген э, нәрсә дип әйтим инде? Но э, шуның хәтле киләсегез килгәч, җегетләр, мин сезне официаль рәвештә чакырам кунакка, беренчедән, име? Әйдә Алла бүген. бирсә бергә бүген Җомга булмый. көнне, җомга көнне. Җомга көнне кич белән. Кайсы җомга көнне белмибез. Э, Монсы инде теге шаяру уен гына түгел, болай телевизорга чыгып матур итеп сөйләгәч, чакырмыйча Бүген булмас. килергә әзер. Чакырмыйча булмас. Чакырмыйча булмас. Бүген- Икенчедән, Булат э, Райз әйтмешли, зур рәхмәтләремне белдерәм. Инде өченче тапкыр чакырасың шушы матур тапшыруыңа. Рәхәтләнеп, көлешеп, ашап, эчеп, вообще күңел ачып кайтып китәбез. Инде шундый рәхәт. Бу көн шулай башланып киткәч инде, аннары атна буе матур гына дәвам итә. Тамашачыларга ТМТВ каналына тугры булып калуыгызны теләп эндәшәсем килә. Кукмара савыт-саба компаниясенә зур рәхмәтләребезне белдерәбез һәм бары тик безне дуслык берләштерә, имә шулай бергә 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 алга таба эшләргә, иҗат итәргә һәм э, татар телен яратыгыз, балаларыгызны өйрәтегез татар теленә. Шушындый матур тапшырулар Карарга гына түгел, аңлап та утырсалар бик әйбәт булыр иде. Татар халык ризыклары белән сыйлагыз, кыскасы. Бик зур рәхмәт. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшебезне. Әйдәгез, ТМТV ура! телеканалына күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Очрашуларга кадәр! Сау булыгыз.